8 июльдә билгеләп үтелгән гаилә бәйрәме уңаеннан Шаһабетдин Мәрҗәним исемендәге Ислам мәдәни үзәге Шәҗәрә бәйрәме традицион фестивален уздырды. Тулырак Динә Нәҗметдинова сюжетында. Фестиваль татар династиялары һәм гаилә гырыф-гадәтләре белән танышудан башланып китте. Bugün günleri, bu beyramga da biz tüm maksatımız bizim kişinin elbette mescitte namaz okuyacağına kile. Ama bu beyramga türlü kişi kile, türlü millet kile, türlü din ahilleri kile bunda. Yine bu beyram bizden beyram itip utkerege. Bunda bitkinde sabah tuygulan tugul, anda türlü meseleler tugul, hayitler uraza tugul. Ama bunda beyram, menajatler de, biyuler de, niler bile halk, kara istişik halk şartlarda. Elbette bu bugün günde bu Cerrah'da yaşaganda bunday bayramlar kerak. Festivalning төп максаты гаилә традицияларын яңарту һәм саклап калу. Әлеге гамәлләр гаилә роле, аның әһәмиятен һәм үзенчәлеген аңлауны формалаштыра. Фестиваль һәм бәйрәм үткәрү урыны очраклыгына сайланмаган. Иске татар бистәсе Казан үзәгендәге комплекслы истәлекле урыннарның тарихи өлеше. Бу урын үткәннәргә дәлил һәм Татарстанда яшәүче барлык халыкларны берләштерә. Шәҗәрә бәйрәме фестивальның символы. Birinçiden barlıq tamaşaçılarımızla beyram bilen şun көңілден təbrik etəsim kiləşindən də bugün şun xətlik көңілli də, şun xətlik üzünə görə bütün xalqını jiyatırğan şundu beyram. Şundan da Şəjərə beyramı ol bizden soğuk yıllarda gümən Şəjərə degan söz soğuk yıllarda bek populyarlaştı. Çünkü biz özümüzün tuğanlarımızı, əbi babalarımızı tamırdan indi bilirge tiyiz. Şuna göre elbette Şəjərəsin buldurğan her bir aile ol indi bek zor iş işlegen degan söz. Özümün balalarımda alıp geldim. Çünkü alar indi ide kalasları kelse de minaları mecburi rəvişdə alıp geldim. Çünkü barıbır özümüzün gırıf adetlerimizni görüp sindirip üstünler. Çünkü alar bizni kileşek bugün. Hem mine bu beyramda katnaşım bilen men bäxetlimin. Yılda ötkərilə şunda bir zor beyramga aylansin idi. Aның урыны да шундай бик матур. Һәм шулай ук Казаныбызга килгән Казан туристлары өчен дә бу бәйрәмдә булу һәм шундай безнең матурлыкны күрү ул бик зур шатлык. Әлеге фестиваль быел икенче тапкыр уздырылды. Бирегә бик күп гаиләләр килгән. Алар өчен гаилә нәрсә икән? Гаиләдә нинди төп кагыйдәләр булырга тиеш? Бу сорауларга күп балалы әниләр, әби бабайлар җавап бирде. Гаилә минем өчен ул минем ушагым, минем җаным, минем күңелем. Мин гаиләне бик күп итеп яратам. Миңа ул шундый ошый, чөнки әти-әниемне дә яратам, әби бабаларымны да яратам. Рәхмәт нәселемә, бик зур рәхмәт телемә, бик зур рәхмәт. Гаилә минем өчен ярату. Сәлам дуслар! Уйна гармун уйна, өстерләр уйна, эртәле күңел бозлары. Сөймәгәннәр сөйсен, ялкыннарда көйсен. Шатлыкларга күмсен дөньяны. Көк тавышы ишетелә урманы буенда. Бар балалар ял итәргә, монда җыелган хәтфәүләр исе килә борын каттыклап. Җиләге мине дип тора пышылдап. Үзе рәхәт, үзе татлы шундый балачак. Күңелгә кереп безнең мәңге калачак. Үзе рәхәт, үзе татлы шундый балачак. Күңелгә кереп безнең мәңге калачак. Гаилә минем өчен әти-әниле булу, балаларның иң беренче сәламәт булу. Гаилә безнең өчен ул безнең тыл, безнең бөтенебезнең дә бик матур гаиләләребез бар. Исән сау булсыннар балаларыбыз, һәм инде ирләребез дип әйтим. Гаилә, балалар, тулы гаилә дип атала. Балалар, иптәшең, үзең, шулай гаилә дип аталадыр инде. Динә Нәҗметдинова, Ленар Гыйззатуллин, Татарстан яңалыклары.